Дәвам итәбез Айык авыл республика конкурсында катнашучы райондардың тематик сыгыштары дәвам итә. Уга ярышлы һәр төбәк үзенчәлекле саралар әзерләп күрһәтә. Коллега Наил Юнысов республикабызның төньяк көнсыгыш капкаһы Балакатай районында булып кайтты. Конкурс катнашучысы Билән авылы тату гаилә илдең тотыруклык һәм үсеш сыганагы дип аталган түңәрәк өстәлгә сакырды. Юла буенча кунакларда милли ризыктар менән каршы алып, авыл мәдәният йорты алдындагы тирмәлә үзенчәлекле кумарткаларды тотып карау бәхете тиде. Современный хәзергеләр. Менә бу 100 елдан артык. Менә тамбур тегү юлаһы бездә әле һаман шул тергетендә хакланып, киләсәк буынга, балаларга, ияндәргә өйрәтелеп, бирелеп күсеп килә. Авылда мәргән уксы хәрәкәтенең уңышлы эшләү күрһәтелде һәм мәдәният йорты фойеһында Билән авылы биләмәһенә караган төбәктәрдән килгән кул осталары күргәзмәһе күздән явын алды. Бүгінгі көндә инде кадерле әлбәттә үзебезнең регионга төньяк көнсыгышка тап килгән төшелдерик дип уйлайм. Монса типтә йөртәбез бит инде төшелдерик дип атайбыз. Бик авыр гына. Авыр гына һәм өйрәнеп менә кулымаймы. Ошондый бик кыйммәтле дип әйтәм мин бүгенге көндә матур кумартка килеп эләкте. Бына бу 20-нче буаттың башында эшләнгән бит инде, әмма ләкин кайбер тәңкәләре югалып беткән. Шулай да ул минең өчен бик кумартты булып хаклана. Айык авыл конкурсы координаторы медицина фәннәре докторы Сәлия Мырдабаева осталарның продукциян киңрәк әйлдерү, хату итү һәм грант программаларында катнашырга әйдәне. Игътибар иткәнегездер, был төбәктә яшәүчеләр тамбурлы тегүгә аерым игътибар бирә. Рәсми кунаклар хатын-кызлар һәм ир-егетләрнең милли киемендәге бидәкләрнең бер стильдә, әмма төрле бидәкләрдән торуына хакланды. Бик күп күргәзмәләрдә катнаштык, конкурсларда катнаштык. Башлаган чагында бу һөнәр уже үлеп беткәйне дип әйтергә була. Беренче март Башкорт гаиләһе көнендә оештырылган байрамда гаилә кыйммәтләренә аерым игътибар бүленде. Түңәрәк өстәл модераторы итеп Балакатай районының почетлы гражданины, филология фәннәре докторы Луиза Самситова сакырылгайны. Район хакимияте башлыгы Мәсгуд Минигалин Билән халкының һәр өлкәлә уңганлыгына басым яһаны. Гаилә елы булгас, тема әйбәт булды. Шуңа сезгә дә бик зур рәхмәт. Биләннәргә уңышлар теләйм һәм республика конкурсында еңәргә теләйм. Галим, әдәбият белгесе Зәки Алибаев сыгышында рухи кыйммәттәр сыганагы башкорт хүз сәнгатенә тукталды. Егеттер, әгәр дә менә башкорттың тарихын сакына карасагыз бит ни бит? Башкорт гомер бары ил сиген хаклаган. Тотыш Рәсәйдә башкорт хаклаган. Һәм башкортта бер вакытта ла никахын кәләш алу булмаган. Тау Катайдарының мәдәни мирасы турында филология фәннәре кандидаты Рәнис Алтынбаев фикер йөрөтте. Хәтта менә ошонда символик Катайдарын тамганда тагып килгәнегез. Әлбәттә, менә бу безнең Катайдарның төп тамгалары бит инде. Шуңа баягы менә конференциялар үтеп киттем. Безнең Катай башкортларының тамгалары бик күп булган. Чөнки Катай башкортлары безнең күпчелек бит менә шу Башкортстаныбызның Балакатай, Белорет районнарында яшәгән һәм башка районнарда, Силәбе, Курган өлкәсендә һәм әйтергә кирәк, Балакатайларның телдәрен жыга тарта. Безнең Белорет районы башкортларының менә Катайларның алар 3 уруга бүленә. Инер Катайлары, Козгон Катайлары, Идел Катайлары. Үлгүле Башкорт гаиләһе республика конкурсының жюри рәисе буларак профессор Сәлия Мырдабаева тату гаиләләр Айык авылдың нигезен тәшкил итүенә басым яһаны. Беренчеһе Башкорт гаиләһе көне дип һәм икенчеһе Үлгүле Башкорт гаиләһендә икенче елны күрергә бик теләйбез. Бер генә гаилә түгел, без номинацияларда катнашаларга ниндәй гаиләләрне сыгарырга үзе хәл итәһез. Якташтарым бик матур итеп, йөкмәткеле итеп әзерләнгән. Түңәрәк өстәлдә алганда матур йөкмәткеле сыгышлар булды. Гомумән уга тиклем күргәзмәләр эшләп торды бит инде. Төрле яктан да үзләрен күрһәтергә тырышкандар. Билән авыл халкына Айык авыл конкурсында еңүләр теләйм.
Билән авылы халкы махсус хәрби операциясында катнашкан яугирларны игътибардан ситтә калдырмай. Окоп шәмдәре, маскировкалы селтәрдәрен җитештерүдә үзләштергән. Аек авыл республика конкурсында еңүгә Билән халкы лаек икәнен ныклы исбатлана. Наил Юнусов, Ринат Кашапов, Балакатай районы.